Сәлем дуслар, иң музыкаль TMTV каналында бары тик популяр жырлардан һәм хитлардан торган музыкаль биеклек хит парады һәм мин Ранил Нуриев. Бар җирдә безне тышкы кыяфәткә карап каршы алалар, ә инде син артист булсаң, үзеңнең төс кыяфәтеңә аеруча зур игътибар ясарга тиешсең. Шуңа да җырчыларга шопинг дигән төшенчә бик якын. Аңлавыгызча, бүгенге тапшыруда без шопинг турында сөйләшәчәкбез. Кием сатып алу артистларда күпме вакыт таләп итә? Зәвыклы образ өчен алар күпме акча түгәргә әзер? Бу сорауларга җаваплар бары тик безнең хит парадта. Тапшыруыбызның башында без гадәттәгечә бер резидент белән хушлашабыз. Һәм бүген хит парадыбыздан Мөнир Рахмаев төшеп кала. Әйтеп үтәргә кирәк, тиздән Мөнир башкалабызда һәм туган шәһәре Әлмәттә кием кибете ачып җибәрмәкче. Әлеге вакытта җырчы үзенең бренды һәм логотипы өстендә эшләр алып бара. Аңа бу эшендә зур уңышлар телибез һәм клибын тапшыру кысаларында соңгы тапкыр карап узабыз. Әйтерсеңлә күзгә карап, хушлаша кебек яшьлек, ә күңелдә булган дәртем 18дәге кебек. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Ә мин әле яшь, утылмаган, ләкин 30га ерак калмаган. Кичтә борчылмыйм, 60 булса да, яшәп рәхәт достар булганда. Ә хәзер дуслар, хит парадыбызның премьерасын Илмира Нагыймованы каршы алый. Белүгезчә, күптән түгел җырчы икенче тапкыр әни булды. Инде барлык иҗатташ дусларыбыз аны һәм аның тормыш иптәшен Руслан Керметдиновны мондый тантаналы вакыйга белән котладык. Дуслар, сезнең экраннарда музыкаль биеклекнең премьерасы Илмира Нагыймова. Yazlarımda şeşek ata bitip bakışamda, kilem onun yanlarına, yüreğimni bit aşarıga. Akalım ağaç, akalaştay, şeşekleri bik hoş isli, yazgı jillerde pışıldap, bәхетле bul ditesli. Akalım ağaç, akalaştay, şeşekleri bik hoş isli, yazgı jillerde pışıldap, bәхетле bul ditesli. Kiyermen appak kulemek, ak vəğdələrgə deyilənib, yaşasın məngə par yürək. Akalım ağaç, akalaştay, şeşekləri bik hoş isli, yazgı jillərdə pışıldap, bəxtli bul ditesli. Akalım ağaç, akalaştay, şeşekləri bik hoş isli, yazgı jillerde pışıldap, bәхетле bul ditesli.
Кошып сиңа сыйынам, хайырлы юл диләтәүге, адымым гомер юлыннан акылмагач, акалаштай, чәчәкләре бик хуш исле, язгы җилләрдә пышылдап, бәхетле бул итесле, акылмагач, акалаштай, чәчәкләре бик хуш исле, язгы җилләрдә пышылдап, бәхетле бул итесле. Гадәттә кибетләрдә йөрүне күбрәк хатын-кызлар ярата, чөнки алар бу эштән ләззәт алалар. Бик сирәк кызлар гына кием кибетенә бер үзләре йөрүгә ярата. Шундый сирәкләр рәтенә Алсу Әбелханова да керә. Җырчыга шопинг төшенчәсе бик якын, аеруча ул чит илдә кибетләрдә йөрүне бик ярата. Һәр булган шәһәрдән ул берәр үзенчәлекле әйбер алып кайтырга тырыша. Ләкин әйтеп узганымча, җырчы кибетләргә бары тик бер үзе генә йөри. Бар әйбергә минем үземнең фикерем бар. Ниндидер бәхәсле моментларда гына якын кешеләрдән киңәш сорый алам дип сөйләде хит парадыбызның 9-нчы баскычында булучы Алсу Әбелханова. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, үзләргә үләннәр шутканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен үзләргә чыкканнар. Өндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барым. Өндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барым. Язмышлар сулыга, ятларга юлыга, үкенеш яндыра бәгырне. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, йөрәккә бары син кадерле. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, йөрәк мәхәббәт сагында. Ягымлым хәбәр ит, кайда син, каякта? Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик йөрәк мәхәббәт сагында. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, үзләргә үләннәр шутканнар. Тик ялгыз йөрәкләр, якын дус кирәккә, бер-берсен үзләргә чыкканнар. Өндәшәм зарыгам, кайда син тиң ярым? Сукмаклар чуалган,
Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барым. Сукмаклар чуалган, адреслар югалган, тик беләм дөньяда син барым. Хит парадыбызның киләсе баскычында җырчы Айрат Сафин. Айрат бик гади кеше һәм кием сайлаганда да гадирәк әйберләр алырга тырыша. Кибетләрдә озак сайланып йөрми. Нинди кием алырга теләвен ул алдан ук белеп, төгәл максат белән йөри. Сагындым авылымны җыры белән Айрат Сафин бүген 8нче позициядә. Sağınıdım avılımınım, yemyeşil şiremli uğramı. Şu uğramı buylatıp, koytkanı da uylanıp, yeşlikke koytkanı kükü bulamı. Şu uğramı buylatıp, koytkanı da uylanıp, yeşlikke koytkanı kükü bulamı. Sağınıdım avılımın kırlar, Turgaylı kingbası yılları. Şu yıllar ızganı da, Turgay jır sızganı da, Hatırlıyım yaşlığım yılları. Şu yıllar ızganı da, Turgay jır sızganı da, Hatırlıyım yaşlığım yılları. Sağınıdım avılımın küller, Bediret dalı yılgeni gül yarı. Sanduğaş, sayrağaş, Güngülge mıntılğaş, İske alam yaşlığım tonları. Sanduğaş, sayrağaş, Güngülge mıntılğaş, İske alam yaşlığım tonları. Sağınam avılımın, yaşlıkta ıskalıgan jilleri. Aytkanı da üzüleymen, üzülemi düzümeymen, yaşlıkının tabılmaz izleri. Aytkanı da üzüleymen, üzülemi düzümeymen, yaşlıkının tabılmaz izleri. Sağınıdım avılımın, yemyeşil şiremli uğramı. Şu uğramı buylatıp, koytkanı da uylanıp, yaşlıkke koytkanı kükü bulamı. Şu uğramı buylatıp, koytkanı da uylanıp, yaşlıkke koytkanı kükü bulamı. Yaşlıkke koytkanı kükü bulamı. Yaşlıkke koytkanı kükü bulamı. Шопинг минем кәефемне күтәрә дип сөйләде Альбина Апанаева. Ләкин соң арада җырчы яратканча озак итеп кибетләрдә йөри алмый.
Эш мәшәкатьләре һәм бала карау күп вакыт таләп итә. Күптән түгел генә Альбина кибетләрдә йөреп салкыннарга әзерләнгән. Җырчы үзенә бары тик сыйфатлы әйберләр генә алырга тырыша. Ел сайын арзанны алып йөргәнче, бер тапкыр кыйммәтлене алып, берничә ел ки дигән девиз белән яши Альбина Апанаева. Туган көн, бүләк бирә торган көн, матур сүзләр, зур теләкләр алып килә торган көн. Бәхетләр телим сиңа, шатлыклар телим сиңа. Минем һәрбер җан сулышым, һәр яңа көнем сиңа. Син минем матур кызым, син минем Минем син дип исемләнгән җырым бүгенге хит парадыбызның 6-нчы урынын яулый. Тапшырубызның темасына килгәндә мин гомумән кибетләрдә йөрүгә күп вакыт әрәм итмим. Юлий Цезарь үз заманда пришел, увидел, победил дисә, мин кибетләрдә пришел, примерил, купил дигән девиз белән йөрим. Минем өчен әллә ниләр эшлисең, миңа ни кирәген син бит белмисең. Теләсәң кояшны, ай йолдызларны ал, ләкин син күктә булсаң да кеше булып кал. Син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш, күңелеңнең күгендә. Җилкәне белән, яхшылык һәр вакыт җиңгәнен беләм. Теләсәң кояш
кебек. Син генә язмышыңның түрендә, син үзең кояш күңелеңнең күгендә. Син генә яшәй алмаеп гөлем, син ул бер генә юк бит синең кебек. Акчаны тота белмим шул дип уртаклашты киләсе резидентыбыз Иркә. Күптән түгел генә җырчы кибеткә аяк киемен алырга барган, ә нәтиҗәдә күлмәк тотып кайткан. Кызларын киендерү мәсьәләсенә килгәндә Иркә бөтенләй дә шикләр белми. Кайвакыт кирәкмәгәнне дә алып куя. Җырчының тагын бер йомшак урыны бар. Ул да булса аяк киеме. Мотор аяк киемен күрсәм бетте. Үземне туктата алмыйм. Күп аяк киемнәрем бер дә киелмәгән килеш ята, һәм бу минем минусым икәнне аңлыйм, диде Иркә. Ул бүген хит парадыбызның 5нче урынында. Йыракларга киттеңме әллә очып, әллә очып? Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачтай мин моңланам, син сөеклем кайларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел менәр идем айларга, айларга. Сине көтеп яна йөрәк, кайларда син, кайларда син, кайларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачтай мин моңланам, син сөеклем кайларда. Кышым сайрый өзлә йөрәк, уйларым синең хакта, синең хакта. Сине көтәм, кайт яныма, калма бәгърем, син ятка, син калма. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачтай мин моңланам, син сөеклем кайларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда. Сандугачым талларда, күзләрем гел айларда, айларда. Музыкаль бейеклегенең киләсе баскычында Илназ Гарипов.
Соңгы тапкыр ул кибеттә хатын-кыз букчасын сатып алган. Юк, Илназның сөйгән яры барлыкка килмәде. Әлеге букчаны ул әнисенә алган. Әйтеп узырга кирәк, Илназны да аяк киеме мәсьәләсе борчый. Сәбәбе шунда, җырчы 38 размерлы аяк киемен кия, һәм кызганычка каршы, андый размерлы, сыйфатлы аяк киемен табуы җиңел түгел. Шуңа күрә дә аяк киемен ул махсус тектерә. Күптән түгел генә Илназ танылган Black Star кием компаниясенең Казан филиалының йөзе булды. Әлеге компанияның җитәкчесе җырчы Тимоти белән очрашканың бармы дигән сорауга юк әле, вакыт таба алмыйм дип көлде Илназ Гарипов. Deyip sırama Öşratımda yarattım Sina aşık bulganımna Sizmişi de kolganman Nişikene tırırsam da Seni unuta olmadım Hazırımda sensiz yaşayıp Olmağımda anladım Sen benim songa tutalışım Yürek seni üzüldü Niye şimdiyim sırama Yaradan bete gitti Sen benim songa tutalışım Yürek seni üzüldü Niye şimdiyim sırama Yaradan bete gitti Bir haber kilse eğer Sen yaşayan taraftan Yaxşı kayıp belem tulup Kızarıp ota her tan Nişikine tırırsam da Seni unuta olmadım Hazırımda sensiz yaşayıp Olmağımda anladım Sen benim songa tutalışım Yürek seni üzüldü Niye şimdiyip sırama Yaradan bete gitti Sen benim songa tutalışım Yürek seni üzüldü Niye şimdiyip sırama Yaradan bete gitti Sen benim songa tutalışım Yürek seni üzüldü Niye şimdiyip sırama Yaradan bete gitti Sen benim songa tutalışım Yürek seni üzüldü Niye şimdiyip sırama Yaradan bete gitti Sen benim songa tutalışım Yürek seni üzüldü Niye şimdiyip sırama Yaradan bete gitti Sırama, sırama Yaradan bete gitti Менә инде хит парадыбызның көчле-көчлегенә дә килеп җиттек, дуслар. Һәм бүгенге тапшыруыбызның бронза медален җырчы Илмира Сөләйманова яулый. Ул кибеткә ял көннәрендә генә йөри һәм кием алуга ниндидер зур вакыйга кебек карамый. Берәр нәрсә кирәк булса гына кибеткә чыгам диде Илмира Сөләйманова.
Йөрәгемә кагылып үтте яз җиле. Без кавышканнар көннәрдә яз иде. Тәүге бүләк чәчәкләр бәйләмнәре. Башларымның шул чак әйләнгәннәре. Тәүге бүләк чәчәкләр бәйләмнәре. Башларымның шул чак әйләнгәннәре. Ташый сулар каган улкын, кайтарып ярларына. Кайтардың мине мәхәббәт бәхетле языларыма. Яшик җаным бу хисләрне язлар сайын яңарды. Яшик гомерне яз итеп яратылып яратып. Яшик гомерне яз итеп яратылып яратып. Сез икәндек сайрый кошлар талларда. Паралап сайрар өчен туганаларда. Без бергә бит шуңа якты таңнарда. Яратабыз шуңа матур язларда. Без бергә бит шуңа якты таңнарда. Яратабыз шуңа матур язларда. Ташый сулар каган улкын, кайтарып ярларына. Кайтардың мине мәхәббәт бәхетле языларыма. Яшик җаным бу хисләрне язлар сайын яңарды. Яшик гомерне яз итеп яратылып яратып. Яшик гомерне яз итеп яратылып яратып. Синсез язлар яз икәнен күрмәдем. Синсез назлар наз икәнен белмәдем. Минем язым син икәнсең син генә. Синең язың мин икәнмен мин генә. Минем язым син икәнсең син генә. Синең язың мин икәнмен мин генә. Ташый сулар каган улкын, кайтарып ярларына. Кайтардың мине мәхәббәт бәхетле языларыма. Яшик җаным бу хисләрне язлар сайын яңарды. Яшик гомерне яз итеп яратылып яратып. Яшик гомерне яз итеп яратылып яратып. Яратылып яратып. Миндә кием салым шире гомумән юк. Кирәк чакта гына барам кибеткә дип сөйләде Илсия Бәдретдинова. Җырчы кием алганда иң беренче чиратта сыйфатка карый һәм ниндидер брендлар артыннан куышмый. Сатып алган иң кыйммәтле әйберегез дигән сорауга ул көлеп фатир диде. Гади, туры сүзле һәм ачык йөзле башкаручыбыз бүген хит парадыбызның 2нче урынын яулый.
Силтәсә якын дуслар, ул ягылды тормасы диеп. Шатлансалар, душманнарың булмасы диеп. Өмөтүн үссә туганнар, ул безнеке түгел диеп. Сөйгән кешең китсә ул таш күңел диеп. Бар көчеңне җыеп торып бас, бер егылып торган егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Бар көчеңне җыеп торып бас, бер егылып торган егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Дулларда егылулар җиң, авыр кире турулары. Тайгак юлдан туры атлап барулары. Кул селтәгән дуслар дус түгел, ташлап киткән ярлар чит яр. Бер егылгач тора алсаң өмөтең бар. Бар көчеңне җыеп торып бас, бер егылып торган егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Бар көчеңне җыеп торып бас, бер егылып торган егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Беләсезме, менә бәләкәй чакта безгә бик күп кунаклар киләләр. Табын артларында матур иттереп сөйләшеп утырганда, достлар әйтешкәндә, ике кешенең берсе басып, мин сезгә күңел тынычлыгы телим дип әйтәләр. Ул вакытта яшьлек белән балачак белән мин аны аңламаганмын. Менә бүген еллар үткәннән соң мин сезнең каршыгызда басып, төгәл аңлап, һәммә барчагызга да күңел тынычлыгы телим. Мин яратам сезне. Бөтенегезне дә айрым-айрым иттереп. Бар көчеңне җыеп торып бас, бер егылып торган егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Бар көчеңне җыеп торып бас, бер егылып торган егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Тагын бер тапкыр. Бар көчеңне җыеп торып бас, бер егылып торган егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. И соңгы тапкыр. Бар көчеңне җыеп торып бас, бер егылып торган егылмас. Егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Бер генә килми җиргә яз. Бер генә килми җиргә яз. Рәхмәт бик зур. Менә инде атнаның лидерын белгиләр вакыт җитте. Һәм ул Илназ Бах. Аны бу җиңү белән кайнар котлыйбыз һәм артык сүзләрсез йөрәгем яна җырын тыңлыйбыз.
хисләр Ургылы бага ага Синең өчен генә яшим Шушы якты дөньяда Йөрәккәем яна Ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара Йөрәккәем яна Ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара Елмаюың кояш нуры Борчуларыма дәва Әник ялындырган буласың Йөрәккә ясап яра Йөрәккәем яна Ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара Йөрәккәем яна Ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара Яратсаң син газаплама Пышылда құлағыма Йөрәк күлгә әйләнә бит Сулар сип ялкынына Йөрәккәем яна Ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара Йөрәккәем яна Ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара Ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара Йөрәккәем яна Ышанмасаң йөрәгемне килши кил тутып кара Килши кил тутып кара Килши кил тутып кара Шулай итеп, дуслар, тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Тапшыру тәмамланды дип телевизор экраннарыннан айрылырга ашыкмагыз, чөнки алда сезне җырлауы тапшыруның иң кызыклы чыгарылышы көтә. Ә мин Ранил Нуриев сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр сау булашам. Пока.